Августка да аяк бастык. Күпләр бу хәбәргә әлбәттә моңсуланыр, күпләр ниһаять җәйдә ахырына якынлаша дип куаныр. Ни өченме? Чөнки инде аларның җәйгә дип әзерләнгән планнары чынга ашырылган, алар җәйнең чын тәмен белеп калганнар. Җырчылар бу мәсьәләгә ничек карый икән? Җәйләре ничек узып бара? Нәрсәләр эшләргә өлгергәннәр һәм нәрсә эшләргә планлаштырган булганнар? Музыкаль каймакта белербез. Хәерле сәгатьтә, дуслар, эфирда мин Ландыш Нигъмәтҗанова һәм без татар эстрадасының иң кайнар 15 җырын барлый башлыйбыз. Киттек? Хит парадыбызны Айдар Тимербаев ачып җибәрә. Автор башкаручы җәйге иң төп планын үтәгән TMTV Production коллективы белән Син кайларда җаным җырына клип төшергәннәр. Айдар абый белдерүенчә, клип нәкъ ул теләгәнчә дә килеп чыккан. Шунысын да искәртеп үтик. Әлеге клипта катнашучы ике егет тә Тимербаевның уллары икән. Клипның ахырындагы Шибәр ханым аның тормыш иптәше. Алар әтиләренә ошаганмы? Ягез клипны карап белик. Айдар Тимербаев бүген 15-нче урында. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим, әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне, бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Bir күрештек бары, ләкин истә калды, күз алдымнан китми карашың. Нигә без нигә уйламаган бердә, йөрәкләрнең ярсы яннасын. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген, күрен әле күрен, булыр иде, бәлки аңлашып. Оныттырылып түгел, әле дә бит күңел, синең янда йөри адашып. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайтарасым килә яныма.
14-нче урында Миндияр Шаймарданов урнаша. Җырчы җәй көне җылы якта ял итеп калырга өлгерергә кирәк дип саный. Ләкин менә эшләре күп булу сәбәпле алар тормыш иптәше Ләйлә белән ялларын Татарстанда гына уздырган. Эшләре дә каты булган шул. TMTV Production коллективы белән Болытларга яздым исемеңне җырына клип төшергәннәр. Миндиярның тормыш шәшкәсе Ләйлә дә бу клиптә бар. Күз салыйк әле үзләренә. Аңла инде, жаным мине аңла. Шикләремнән бер үк арала. Ике яклап булган ышаныштан шикле уйлар үзе тарала. Кояш нурын шыя бушларыма, yazılarımны zinhar күзләр итмә. Күңел күген туман сармасын, бәхетләргә юллар үзелмәсен. Ярты юлда өмет калмасын. Кояш нурын шыя бушларыма, ышанышым булып гомер буе, янәшәмдә генә атлалы саф хисләренең шәшәк аткан чагы. Күңелемнең нәкъ шундый мәле. Кояш нурын шыя бушларыма, Келесі басқышта ұшырашу жыры белән мин Ландыш Нигъматҗанова урнашам. Җәй минем өчен җаным, тәнем белән ял итү. Яңа концерт сезонына әзерләнү вакыты. Җәй айларын мин тулысынча гаиләм белән ял итеп, әзмәс булса да йорт җирләрен карап эшләп уздырам. Минем өчен иң шәп җәйге яллар формуласы нәкъ шундый. Ұшырашу жырына төшерелгән клибым белән 13-нче урынны яулыйбыз. Карыйк.
Арсен Камакаев җәйге планнарын кыштан ук төзүчеләр рәтендә түгел. Шуңа күрә дә ул вакытын ничек тели шулай уздыра. Җәй көне нәрсә эшләп өлгерергә кирәк дигән сорауга җырчы җиләк-җимешләр ашап, изге гамәлләр кылып калырга кирәк дип белдерде. Менә монда мин Арсен белән килешәм. Җәйге сый-нигъмәтләрне банкларга тутырып кына калмаска, аларның витаминнары яхшы чакта ашап калырга да кирәк. Сине күрәсем килә клибы белән Арсен 12нче баскычка урнашкан. Min sağınam seni canım Uyuman çıkmıysın minim Seni bigrek nek yarattım Matur jimişim mehabetim Seni kurası kile Sin milanı kirek Gönlüm canım Seni özley Biz birge bulganda Бәхетле ике йөрәк Синнән башка яши алмыйм Араны мәхәббәт сыный Ерактан кайтасы килә Бергә булу үзе бәхет Йөрәк түрендә син генә Сине күрәсе килә Син миңа нык кирәк Күңлем җаным сине эзли Алина Даутова фикеренчә, җәй көне һәрбер кеше бер генә тапкыр булса да су куенырга һәм әлбәттә шашлык ашарга тиеш. Җырчы су куенуын куенган, ләкин тәмле, тиешенчә итеп учакта кыздырылган шашлыкны әле ашамаган икән. Гаиләм белән рәхәтләнеп Төркиядә дә ял итеп кайттык әле. Анысы җәйге каникуллар планына әллә кайчан кертелгән иде инде, дип көлде Алина. Дәшми уздың дип җырлаучы кызыбыз музыкаль каймакның 11нче позициясендә. Әллә йөри читкә баралдым Сағынуға тізіп қара диеп Әйтәсіңдір кебек тайылдым Дәшми уздың бәлки йөрәгемне Әрнеп янсын әле дигәнсең Сөюләргә түзгән йөрәк бит
Келесі резидентыбыз Эльмира Калимуллина. Жыршы бу жайда узган еллардагы отпусклары өчен дә ял иткән. Шит илгә чыгып бер шәһәрдән икенчесенә сәяхәт итеп йөргән. Ләкин алай ял итеп йөрү дә ардыра икән ди җырчы. Шуңа күрә Эльмира хәзер яңа концерт сезонына әзерләнүгә керешкән. Тамашачыларны бомба көтә ди ул. Эльмира сезне таң калдырырга әзерләнгән вакытта аның искиткеч җырын тыңлыйк. Мин сине Ходайдан сорадым. Bir seni tabası yollarda yazmışım ben kafasına da sanmadım bara tek yalvarıp köklerden min seni sıradım tek seni özledim tek seni gözlerim buldu gel yollarda sen kökler jibergen bakıdım menge kal yanımda yo'qolma tek seni ko'zladim tonglarda izladim tobuğa yuradim Dağımız, canımız bir bütün Min seni Xudaydan soradım Ләйсән Ветрова җәй көне рәхәтләнеп ял итәрмен дип уйлаган да, ләкин әле бүгенгесе көнгә кадәр тын алырга да вакыт юк икән. Эш муеннан Аллага шөкер дип елмая җырчы. Әмма шулай да ул җәйге ялына өмет итә. Тагын бер ай бар бит әле, җитешермен ди. Ә инде өлгермәсә, җәйне озынайтып чит илгә путевка алырга да исәпли ул. Ләйсән Ветрованың "Көтәм сезне балаларым" клибын карыйбыз. Куанышым, бәхетем ди, күзләремнең каралары тәгәрәп китте йомгагым. Күрдегезме, балаларым, язга кергән алмагачта, ак чәчкәдәй дөньяларым, еллар кыеп җилгә чәчте. Сиздегезме, балаларым, чәчкәләрем, җимешләрем, тамырларым, балаларым, бәхет сорап сезнең өчен юллыйм хәер дугаларым. Күзләр сөйгән алмагачта болландылар алмаларым. Dünya yemin bülek ettim. Duydunuzmu balalarım? Ömrünün de gözleri var, boşap kalır yalarım. Ömür yaprak üzülgenşi, kütem sizni balalarım. Şeşkelerim, jimişlerim, tamırlarım, balalarım. Хамид Каримов тырышып яңа концерт сезонына әзерләнә. Яңа җырлар яздырган, фотосессия оештырган, клип төшергән. Җырчы фикеренчә артист халкы нәкъ менә кеше ял иткәндә дә тир түгеп эшли дә инде. Һәм шуңа күрә ул җәенә бер дә зарланмый. Башкалар эшләгәндә без ял итәрбез дип елмая. Адаштык бугай җырына төшерелгән клипы белән Хамид Каримов келәсе баскычка урнашкан. Cevap verişi yok bir kayda, işitilmiyor
seni koy tavazlarda. Mayak bul seni yo'g'alganlarga. Aşkın elinin yaşını dünyaya. Hey, adaştık buğay, yo'g'aldık buğay, dumanlı yolda. Oh, hey, yazmasın Xuday, yolg'iz qo'lga, umr yo'lunda. Hey, adaştık buğay, yo'g'aldık buğay, dumanlı yolda. Oh, hey, yazmasın Xuday, yolg'iz qo'lga, umr yo'lunda. Hey, adaştık buğay. Oh, hey, yo'g'aldık buğay. Музыкаль каймакның 7-нче урынында Рафис Кәлимуллин урнаша. Син минем клибы белән хит парадыбызда катнашучы җырчы җәй көне нәрсә эшләп өлгерергә кирәк дигән сорауга җавап бирә алмады. Ә менә нәрсә эшләргә кирәкмәгәнен әйтте. Җырчы фикеренчә, җәй көне җылы якларга барып ял итү гөнаһ. Мондагы матурлыкны ничек ташлап китәсең инде? Җәй көне бит бездә дә чит илләрдән дә матуррак дип белдерде ул. Рафис белән килешү-килешмәүне үзегез хәл итегез. Ә мин клибын күрсәтәм. Sensiz yazılar yaz məni, sensiz tağın arı tağ məni. Yanaşəmdə seni bolmazsan, köngül to'la zar məni. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da sen minim. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da sen minim. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da sen minim. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da sen minim. Günlərimnin balqışı, ertələri də tankışı. Mine köklərə kötərgən işin suyum ikən şoşı. Dağlarımı da sen minim, yazlarımı da sen minim. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da sen minim. Dağlarımı da sen minim, yazlarımı da sen minim. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da sen minim. Татар эстрадасының танылган автор башкаручысы Чәчкә белдерүенчә, җәй көне бар кеше дә рәхәтләнеп велосипедта йөреп калырга тиеш. Иң рәхәте шул дип аңлата җырчы. Үзе ул актив ялларны бик ярата икән. Самокат, велосипед, ролик җәй көне барысында да җилдертә. Ә хәзер ул дөнья матур дип җырлый. Карыйбыз. Җырлыйбызмы? Матурлык турында. Матур дөнья. Матур дөнья, сихри дөнья. Янда дуслар, туганнар. Күктә кояш, җирдә шәшәр. Матур бит, матур дөньялар. Дөнья матур.
Әтиемнең капкалары клибы белән хит парадыбызда катнашучы Алсу Фазлыевага да килеп җиттек. Җырчы фикеренчә, җәйге айларда аланга чыгып гаилә, дус ишләре белән ял итү бер матур традициягә керергә тиеш. Саф һавада пешкән уха, аш ул бит бөтенләй башка төрле, дип хисләнде җырчы. Ләкин быелны Фазлыевлар мондый пикник оештырырга әле өлгермәгән. Моңа карамастан Алсу моңсуланмый. Көз җылы булыр әле дип. Өлгерербез дип юата үзен. Алсу Фазлыева тиешле баскычына менеп урнаша. Ул бүген 5нче урында. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиемне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. 4нче урында урнашкан Рамил Аймеддиновның барысы да план буенча бара. Җырчы егет ял да итә, эшләргә дә өлгергән икән. Рамилнең Instagramын күзәтеп барган булсагыз, күргәнегездер. Ул инде берничә илдә сәяхәт итәргә өлгерде. Анда ял итеп кайткач, җырчы рәхәтләнеп яңа җырлар өстендә эшләгән. Җәй быел миңа аеруча ошый. Яңгырлы, салкынча, мин тынчу һаваны яратмыйм дип тә өстәде әле ул. Дуслар, нәкъ менә Рамил теләгән белән җәй быел шундыйрак булганда инде ахрысы. Йолдыздай ялтыраган күк йөзеңдә, җыр яздым синең назлы исемеңә. Мәңгегә бергә булу хыялымда, сүрәтең һәр вакытта күз алдымда. Кайда җан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле җаным, минем язмышым. Кайда җан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле җаным, минем язмышым. Ходаем инде безне айырмасын, мәхәббәт бар икәнен онытмасын. Мәңгегә күңлебездә җыр яшәсен, бер кайчан сөю хисләре сүнмәсен. Кайда җан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле җаным, минем язмышым. Кайда җан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле җаным, минем язмышым. Илназбах һәм Гүзәл Идрисовалар өчен җәй айлары төрле чараларга бай. Шуңа күрә алар бик глобаль планнарда кормый икән. Ләкин шулай да бу җәйдә Бахлар гаиләсе дә иҗатка чумган. Яңа җырлар яздырганнар, TMTV Production коллективы белән клип та төшергәннәр.
Җимешем дип аталган җырга бик тә кызыклы клип иҗат иттек. Тиздән тәкъдим итәрбез. Көтегез, дип белдерде гаилә башлыгы Илназ. Бакларның яңа клипларын көткән арада булганын карый торыйк. Yazda şeşeke kumile olmamış bakşaları Kızarıp da olanıp da ilgiri olmalarım. Parılmadı parılmadı Yaşıyalı seyilir Mehabet bakşalarında Siyurasla dürünüp Parılmadı parılmadı Yaşıyalı seyilir Mehabet bakşalarında Siyurasla dürünüp Almalarının şeşkelerin salkın kırrav almasın Berkisken olma yolganmı bu emirge yazmasın. Parılmadı parılmadı Yaşıyalı seyilir Mehabet bakşalarında Siyurasla dürünüp Parılmadı parılmadı Yaşıyalı seyilir Mehabet bakşalarında Siyurasla dürünüp Су кереп, пешән чабып һәм кояшта кызынып өлгерергә кирәк дип җавап бирде икенче позиция иясе Рамил Галимҗанов. Һәм ул үзе шулай эшләгән дә. Авылга еш кайтып йөрдем, авылдагыларга булышып, җәйнең бар тәмен тоеп кала алдым ди җырчы. Утыр әле әни яннарыма җыры белән Рамил Галимҗанов музыкаль каймакның икенче урынын яулый. Рамил белән бергәләп моңланып алыйк. Утыр әле әни яннарыма Бір бушатыйм әле күңелне Син янымда булган чакта миңа Шундый рәхәт, шундый күңелле Кулларыңны кулларыма алыйм Тойым әле синең җылыңны Башкаемны иңнәреңә куеп Тыңлыйм әни моңлы җырыңны Кулларыңны кулларыма алыйм Тойым әле синең җылыңны Башкаемны иңнәреңә куеп Тыңлыйм әни моңлы җырыңны Утыр яннарыма Сузый әле моңлы көйләрне Рәхәтләнеп икәү җырлыйк әле Читкә куеп барлык эшләрне Кулларыңны кулларыма алыйм Тойым әле синең җылыңны Башкаемны иңнәреңә куеп Тыңлыйм әни моңлы җырыңны Илмира Сөләйманованың бөтен планнарын чынга ашырыр өчен яңгыр комачаулаган. Бакчада рәхәтләнеп эшли алмадым. Июль буе яңгыр яуды дип зарланды җырчы. Җәйге матур көннәргә дип әзерләнгән башка уй-ниятләрен җырчы чынга ашырган һәм ашырачак. Җиләк җимеш җыйган, компот кыскан, кайнатмалар кайнаткан, әле менә гаиләсе белән җылы якларга ялга да барып кайтсалар, барлык планнары да үтәләчәк. Сөләйманованың планында булгандырмы, юктырмы, ләкин ул музыкаль каймакның абсолют лидеры да әле. Котлыйбыз һәм тыңлыйбыз.
Karşı шығып атын beyler dostun bulsun diyenler. Bar dostlarım sizning bilen birge kişken kürgenler. Bar dostlarım sizning bilen birge kişken kürgenler. Köngil türlerimde urur dostlarıma. Siz bitiyen biri kırışı benim durmuşlarıma. Siz bitiyen biri kırışı benim durmuşlarıma. Beriske dost yananı almaştırmaz diler bit. Girdiyseler utka kire sınalgan dostlarım bit. Girdiyseler utka kire sınalgan dostlarım bit. Köngil türlerimde urun dostlarıma. Siz bitiyen bir karışı benim durmuşlarıma. Siz bitiyen bir karışı benim durmuşlarıma. Менә шул дуслар, бүгенгә сау булашык. Мин Ладыш Нимаҗанова, барыгызга да күңелле яллар һәм онытылмас җәйге мизгелләр телим. Пока-пока.